Мирас инструменталь ансамблі һәм Салават күпер бию ансамблі. Хайырлы кич, исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Сезне Мирас инструменталь ансамблінің юбилей концертында күрү безгә бик шатбыз. Әлеге сәхнәгә Мирас инструменталь ансамбле ничә тапкырлар чыккандыр да, һәм татар музыка сәнгатенең йолдызларының концертларын күпме тапкырлар бизәгәндер. Ә менә бүген алар бу сәхнәгә беренче тапкыр үз гомерләрендә бераз гына дулкынлану, курку хисе белән һәм әлбәттә ниндидер бер кәеф күтәренкелеге белән чыктылар. Бу аңлашыла да. Чөнки бүгенге концерт ул гади концерт түгел. Бу үзенә күрә бер үткәннәргә нәтиҗә ясау. Сезнең алда имтихан тоту һәм инде киләчәккә яңа үрләр алу кичәсе. Туган көн булгач, әлбәттә котлаулардан башка булмас. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзер инде сәхнәбез түренә ансамбльне шушы беренче юбилее белән тәбрик итәр өчен мөхтәрәм кунагыбыз, Татарстан Дәүләт Советы рәисе, Татарстан Халыклар Ассамблеясы рәисе Фәрит Хәйруллович Мөхәммәтшинны чакырабыз. Рәхим итегез, Фәрит әфәнде. Дуслар, идәгез алкышлар белән каршы алыйк әле мөхтәрәм кунагыбызны. Мирас ансамбле өчен үтә дә зур мәртәбә. Хайырлы кич, кадерле дуслар. Мирас ансамбле. Чыннан да бүген бу бинада Мәдәният министрының коллегиясын уздырдык. Күп кенә мәсьәләләрне уртага салып, киңәшләшеп, яңа бурычлар куйдык бер-беребез алдында. Үзебезнең мәдәниятебезне ничек үстерергә, ничек тагын төрле милләтле халык белән дус яшәп, аларның байлыгы белән уртаклашырга, татармы, керәшенме, урысмы, чуашмы, мукшымы, әрмәнме, ана алар бүгенге көндә безнең ассамблея, Халыкара ассамблеясында бик матур иттереп, тату, аңлашып яшиләр һәм күп кенә республикаларга, күп кенә өлкәләргә үрнәк булып хезмәт итәләр. Һәрбер халыкта үз традициясе, үз кие, үз моңы, үз теле, гореф-гадәтләре, үзе бер байлык. Аның белән уртаклашып, дөрес бәя биреп, матур гына иттереп, оештырырга дигән ният белән менә шушындай ассамблея оешкан иде. Аның канат астында дип әйтим инде, Мәдәният министрлыгы белән бергә дуслык йорты, Татарстан дуслык йорты менә шушындай Мирас ансамблен оештырып, халыкка үзенең байлыгын, булганын җиткерергә тырыша. Кайда гына бармасак та, без менә Рөстәм командасы белән бергәләп халыкка җыр, моң, кием, ризык, татар халкының ризыгын күрсәтеп, ничек иттереп тату менә яшәргә кирәк икәнен күрсәтергә тырышабыз. Дорогие друзья, сегодня юбилейный концерт. 10 лет этому замечательному профессиональному ансамблю «Мирас» под крылом и под этой организацией Дома дружбы, которая организовала их, и они своим искусством, своими песнями и танцами, прекрасной музыкой и на татарском, и на многих других языках радуют наше многонациональное население республики. У нас 173 нации и народности проживает. Күз алдына китере аласызмы? 173. Кем генә юк. Берсендә кырыйга куеп, чәчми түкми булганын менә дәрәҗәләп тотарга тырышабыз шулай иттереп. Менә шул зур эштә халыкара дуслык йорты республикада үзенең өлешен күп иттереп куеп, безнең менә Эрик Илдусович монда утыра торган, аның җитәкчесе, шушы үткән 10 елда, үткән 5-6 азак елларда күп кенә бу юнәлештә эшләгән эшләр.
Я от души поздравляю этот ансамбль, замечательных наших артистов. Благодарю за их миссию, творческую миссию, просветительскую миссию, которую они несут нашему народу. Сегодня на сцене будут выступать и они, будут выступать артисты разных национальностей, которые при Доме дружбы, при Ассамблее народов Республики Татарстан имеют возможность показать свою культуру, свои песни, свои традиции. И я думаю, мы с удовольствием посмотрим этот концерт. Давайте поаплодируем, поздравим с десятилетием от души. И я, с вашего позволения, по случаю юбилея этого ансамбля хочу вручить награду, благодарность. Где? Цветы? Как это? Цветы в студию, Дилярмаль? Благодарственным письмом председателя Государственного совета Республики Татарстан за существенный вклад в развитие культуры Республики Татарстан поощрить коллектив инструментального ансамбля «Мирас» благодарственным письмом председателя Государственного совета Республики Татарстан. Әлбәттә, Дәүләт Советынан чәчәкләр бүләккә. Ижады уңышлар сезгә, бөтенегезгә дә хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Приятного вечера всем. Үзегезгә зур рәхмәт, сезгә дә хәерле кичләр булсын. Дуслар, концертыбызны тагы да күтәренке кәеф белән, күтәренке рух белән, сезнең алкышларыгыз белән дәвам итәбез. Сәхнәдә «Мирас» инструменталь ансамбле.
инструменталь ансамблі Рустам Рахматуллин, Руслан Сафин, Лира Насибуллина, Гульнара Ярмиева, Максим Куприянов. Достар, Мирас ансамблінің қойда һәм ничек ойышуы турында сөйләсәм, бәлкім ышанмассыз да. Моннан 10 ел элек Мирас ансамблена Өзбекстанның Ташкент шәһәрендә нигез салына. Әйе, нәк шулай. Моннан 10 ел элек Казан дәүләт консерваториясының бер төркем студентлары, җырчылар, музыкантлар Ташкентка гастрольләргә китәләр. Алар арасында әле ул вакытта беркемгә дә билгесез яшь җырчы Филүс Кахиров, музыкантлар Рустам Рахматуллин, Наил Сагдиев, Марат Сиражетдинов, Андрей Касьянов, Гөлнара Ярмиева һәм башкалар әлеге гастрольләр вакытында озак уйлашканнан соң Казанга кайткач безгә үзебезгә ансамбль оештырырга кирәк дигән карар кабул итәләр. Бәлкем әлеге сүзләр хыялда гына калыр иде, ләкин Рустам булмый үз сүзен тормышка ашырмаса. Кайту белән ул эшкә тотына һәм инде Мирас ансамблен оештыра. Дөньяда очраклы хәлләр очраклы түгел диләр. Шулайдыр мөгаен. Һәм ансамбль оешкан көннән алып Филүс Кахиров белән алар тыгыз элемтәдәшләр. Әле булса, алар бергә хезмәт куя, бергәләшеп утны суны бергә кичәләр, бергә үсәләр, бергә канат ныгыталар. Сүз уңаеннан инде иртәгә аларның Оренбург якларына гастрольләре башлана. Ә бүген исә Филүс Кахиров Мирас ансамбле белән бергә безне сөендерә. Дуслар, алкышлап каршы алыйк. Татарстанның атказанган артисты Филүс Кахиров һәм Мирас инструменталь ансамбле. Гөлшат Зайнашева сүзләре Рустам Яхин кие «Китмә, сандугач». Сандугач, сандугач, китмә, китмә, сандугач, канатларын калдырып, туган җирне калдырып, бездә туып үстең син, шып суларын эчтең син. Сандугач, сандугач, син китәсең, мин калам. Дусларыма җырлар өчен җырымны атап Сандугач, сандугач, китмә, китмә, сандугач, курыкма син кышлардан, кал син башка кышлардан. Саклармын салкын җилдән, китмә син туган илдән. Сандугач, сандугач, син китәсең, мин калам. Дусларыма җырлар өчен җырымны атып
Sandığaç, sandığaç, sen gidersin min kallam, tuzlarma, jırlar işin, jarını Бик зур рәхмәт, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле милләттәшләр. Ихлас күңелемнән шушы төркемне, Мирас ансамблен, шушы 10 еллык юбилейлары белән тәбрик итәм. 10 ел дәврендә без инде менә Замир әйтеп үтте, һәрвакыт бергә булдык, инде бергәләп иҗади сәфәрләрдә дә йөрдек, һәм инде халыкка хезмәт иттек. Киләчәктә дә безнең шушы хезмәттәшлек җепләребез, безнең дуслыгыбыз бары тик ныгый барсын һәм арта барсын. Һәм дә инде әлбәттә алга бары тик уңышлар телим. Бергә булыйк. Бакчаларда шәшәк ата син утырткан берлегән, Кулда сине көтә сыман ник килмисең бергенәм. Берлегәнем берлегән, сагындырдым бергенәм. Берлегәнем берлегән, сагындырдым бергенәм. Берлегәнем берлегән, сагындырдым бергенәм. Берлегәнем берлегән, сагындырдым бергенәм. Бүген төнлә төшләрендә сине күрдем бергенәм. Син тал имеш әмин җаным куя кара берлегән. Берлегәнем берлегән, бик сагындым бергенәм. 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 Флейтада Гүлнара Еремеева. Баянда виртуоз музыкант. Үз эшендә профессионал булган кеше. Минем якын дустым, почти брат дип әйтәм мин аны. Рөстәм Рахматуллин. Берлегәндәй күзләреңне бик сагындым бергенәм. Сөям дигән сүзләреңне кабатлыйм мин җыр белән. Берлегәнем берлегән, син бит минем бергенәм. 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 Бергәләп җырлыйбыз. Халкыбызның яраткан җырларының берсе Иртә буран.
Kiyenim kursam da canım bağrım Üzüm kurganday bulam Kaçan jırlap bitireyinde bu, kaçan sözün to'xtatayında normal jırlay başladı deb aytasizlar endi. Birgalab jırlaymiz. Eshik oldida yuriman, parlar yog'sa ko'rayman, sho'rlar yog'sa ko'rayman. Sendan boshqa yam topam, jonim bag'rim yomon sulab yurayman. Temir shanoqlar yora bu yuragim nikyana, bu yuragim nikyana. Bu yuragim bilib yana jonim bag'rim suyganim yotma qala. Bu yuragim bilib yana jonim bag'rim suyganim yotma qala. İrde buranda işte burra pamuk şalingde uğran şal pamuk şalingde uğran Kiygan kiyemin kursam da canım bağrım özüne kurganday bolam Kiygan kiyemin kursam da canım bağrım Canım. Notada yoş. Özüne kurganday Татарстанның атказанган артисты Филюс Кохиров. Филюс Кохиров. Филюс, сені қазан сәлемлей. Рәхмәт Филюс, рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Бір төркем яшьләрнең энтузиазмына корылган ансамбль ничек оешкан булса, шулай бәлкем юкка да чыгар иде. Хәер, ул вакытта күпләр шулай дип уйлыйлар да. Карап карарбыз, күпме эшләрсез икән дип күпләр мыек астыннан елмаялар. Эшлиләр алар, һәм әле ничек кенә эшлиләр. Ул вакытта әлбәттә авыр була. Ансамбль кадәр ансамбльгә ышанучы җырчылар бөтенләй диярлек булмый. Һәм шулар арасында әлеге ансамбльгә ышанган, өметләр баглаган бердән-бер кеше белә була. Ул да булса Рәшид Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте фонды җитәкчесе, продюсер Рифат Әхмәт улы Фаттахов. Ул Филюс белән бергә эшләргә концертларына чакыра һәм менә бүгенге көнгә кадәр Мирас инструменталь ансамбле Рәшид Вахапов исемендәге фонд белән тыгыз элемтәдә хезмәттәшлек итә. Ул елларда Мирас инструменталь ансамбле төрле фатирларда, төрле репетицион базаларда кыйналып йөри. Репетиция ясарга мөмкинлекләр булмый. Һәм инде 2012 елда шатлыклы, бәхетле вакыйга була Мирас ансамбле өчен. Алар ниһаять йортлы булалар. Әле йортның да нинди дуслар? Татарстан Республикасының халыклар дуслыгы йорты. Үзләренә иркен, зур, якты бүлмә, менә дигән репетицион база һәм алар биредә яңа көч белән, яңа рух белән рәхәтләнеп иҗат эшенә чумалар. Һәм хөрмәтле дуслар, безнең арабызда бүген тамашачылар арасында хөрмәтле кунагыбыз Татарстан Республикасының халыклар дуслыгы йорты директоры Эрик Илюсович Шарипов биредә. Һәм бик зур хөрмәт белән, алкышлар белән үзен сәхнәгә дәшигәлә. Дуслар, каршы алыгыз. Татарстан Республикасы халыклар дуслыгы йорты директоры, Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Татарстан халыклар ассамблеясы әгъзасы Эрик Илюсович Шарипов. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, якын дусларыбыз, тамашачылар. Безнең халыклар дуслыгы йортында, безнең Татарстан халыклар ассамблеясында 37 милли мәдәни автономия эшли, дистәләгән ансамбльләр бар. Һәм Мирас ансамбле белән без бер гаилә булып, дуслык йортында яши башлаганчы, без зур кыенлыклар кичерә идек.
ешқана милли ұйышма рейслері кірейді. Мына концерт әзірләдік. Бояншы бізде yok, бір кімі бізде yok. Бірер гармоншы болса да табып бір алмассыз мекен деп. Һәм Мирас ансамблі мына шушы зор миссияға кірішті. Бүгінгі күнде халықлар ассамблеясында республиканың түрлі пішмақларында ниндегіне программалар әзірләнмәсін. Біз аның музыка негізін әлбәтті Мирас ансамблінің кішіне тоянып түзейбіз. Һәм Мирас ансамблі біздің татар, рус, украин, әрмән, мардва, мары, шуаш милли ұйышмалары үшін инде дистелеген композициялар түзуді язды. Һәм біздің республикабызда яшәүче халыклар сәхнәгә мискин булып түгел, горурланырлык дәрәҗәдә чыгалар. Һәм шундый кызыклы очраклар да булды инде. Безнең Мары ансамбле Мары республикасында фестивальгә катнашырга бара. Анда бит инде иң көчле ансамбльләр аларның үзләрендә эшләргә тиеш бит инде. Юк, безнең Лаймарды җиңеп кайта. Чөнки ул бара Мирас белән. Анда аның хәтле музыкантлар юк ул фестивальдә. Шундый мәзәк хәлләр булды. Һәм хочу рассказать еще об одной истории, которая говорит о мастерстве, о профессионализме наших исполнителей. Дом дружбы народов Татарстана имеет соглашение со многими домами дружбы, которые работают в России. Большим испытанием для нас была поездка в город Санкт-Петербург, где мы подписали соглашение с Домом дружбы города Санкт-Петербург. Культурная столица России, ничего не скажешь, удивить их сложно. Но тем не менее, вечером мы показывали в одном из дворцов концерт от Дома дружбы. Привести мы смогли только 2 музыкантов от Мирас. Это был Андрей Касьянов и Рустам Рахматуллин. Какая композиция была, Рустам? «Гляжу в озера синие». Они сыграли эту композицию. Я хочу сказать, что было в зале. Они ввели зал в оцепенение. Когда они закончили играть «Гляжу в озера синие», тишина замерла, петербуржцы замерли. Секунд через 10 пришли в себя и начали хлопать. Это был Мирас. И я думаю, в этот день они подумали, что культурная столица, наверное, Казань была, хоть на несколько часов, даже в Петербурге. Рахмат сизга. И перед тем, как вручить государственные награды от Министерства культуры, еще одну вещь хочу сказать. Мы семья, в прямом и переносном смысле, потому что Рустам и Гульнара – это семья. Они поженились у нас, родили первого сына. Ну, вы замечаете интересное положение? Гульнара. Раз. Замира, кто твой муж? Максим Куприянов. Куда они от нас денутся? Я думаю, победа еще впереди. Шуңа күрә юбилейларыгыз, гаилә бәйрәмнәрегез белән һәммәсе уртак булсын. И, пожалуйста, награды. Зур рәхмәт, Иркил Исевич. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мактау грамотасы белән Татарстан халыклар дуслыгы йорты дәүләт бюджет учреждениесе каршындагы Мирас инструменталь ансамбле солисты Ярмиева Гөлнара Вил кызы музыка үзешенә керткән зур өлеше өчен бүләкләнә. Алкышлыйк әле дуслар, гүрләдек. Благодарственным письмом Министерства культуры Республики Татарстан награждается Куприянов Максим Владимирович. Таким же письмом награждается Насибуллина Лира Зуфаровна. Они очень суровые. Когда Лира пришла в коллектив чуть попозже, она скрипач, но они в первые концерты ей микрофон не включали. Она играла просто. Когда заслужила доверие, теперь полный рост. Рахмат. А также награждается Сафин Руслан Владиславович. Иркил Исевич, кубышы терсәгез дөресрәк булыр. И Рустаму уже тоже что-то должен дать. Сертификат на сумму 50 000 рублей на пошив костюмов новых
инструментальному ансамблю «Мирас» от Дома дружбы народов Татарстана. Зур рахмат, Еркел Гусевич. Қадірлі достар, концертімізді мәшінді көңілі нота деген сөз айыруша орынлы ансамбльдің концертында дәуам етеміз. Һәм сәхнәбіз түріне халықлар достығы йорты ансамбльлерінің бірсін шақырабыз, қаршалығыз. Мари Милли Мәдәни автономиясы вәкиллері. Лай Мардеш ансамблі. Лай Мардеш Мари ансамбля. Лай Мардеш халықлар достығы ерті қаршында штаб келуші Мари ансамблім. Таңнарда гармон ойнадың, тире яқ тынып қалды. Гармон мұңына қушылып, гүллерден шықлар тамды. Гүллерден шықлар тамдылар, әйтірсің күз ешлері. Ишетіліп қойды шылшақ әнкәңнің үндәшкені. Таңнарда гармон ойнама, мұңлы болырсың балам. Бұ дүнияда мұңсызлар көп, нелер қылырсың балам.
Таңнарда гармон уйнадың, әнкәңне тыңламадың, күрекләрен сузып, суздың, телләрен моңга мандың. Тирә-якка моң түгелә. Еласын елаганнар, йокларын бөлеп сөйгәнен уйлаганнар, сөйгәненнән сөйелеп тә сөйелеп туймаганнар, мең газаплы мәхәббәттән өметен җуймаганнар. Еласын елаганнар. Гармунчыны тиргәмәгез. Гармуны елатадыр. Бәлкем ул үзенең гомерен елатып уйнатадыр. Гармун телләре исәпсез, гомерләр тик бер генә. Сузыла гармун күреге, сузылмый гомер генә. Бу дөньяда моңсызлар күп, моңлылар сирәк әле. Моңсызларны уятырга гармуннар кирәк әле. Гармуннар кирәк әле. Татар музыка сәнгатенең асыл егетләре, Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев, Булат Хисмәтов һәм Мирас ансамбле җитәкчесе Рөстәм Рахматуллин
Һәм Мирас ансамблі егетләре, кызлары, дуслар. Алкышлар белән затыйк әле. Асыл егетләребезне, гармунчылар. Дуслар, концертыбызны Татарстан Республикасының халыклар дуслыгы йорты солисты Рафина Гъниуллина дәвам итә. Ләбиб Айтуганов сүзләренә Рөстәм Яхин кие «Ышанам».
жанайымның бұллары, салауатты перекебек оның ерген бұллары. Аппақ мекен, емшақ мекен, жанайымның бұллары, салауатты перекебек оның ерген бұллары. Şevkeyler bulsa da ıstası yok. Akşabatta ağıyık, şabata başı kıyık, sızılıp gitken kara mıyık, neşe göversin kıyık. Akşabat ağıyık, şabata başı kıyık, sızılıp gitken kara mıyık, neşe göversin kıyık. Akmak miken, yumşak miken, canıyımның kulları, salavat көтерекебек оның ерген бұллары. Аппақ мекен, емшақ мекен, жанайымның құллары, салауат көтерекебек оның ерген бұллары. Ақшабата ағайық, шабата башы қиық, сызылып кеткен қарамайық, неше көбәрсің қайық. Рафина Ганиуллина, Мирас инструменталь ансамблі. Рафина Ганиуллина. Рахмат, Рафина. Концертімізді дауам етеміз. Һәм тағын бір қат түрлі милләтләр бізге әйләніп қайтыйк әле. Мирас инструменталь ансамблі белән бергә чыгыш ясыйлар. Даян Чарыев, Түркменстан, һәм Дажгын Ибрагим Халилов, Әзербайжан.
Афарин. Дажгын Ибрагим Халилов, Азербайджан. Даян Чарыев, Түркменстан. Мирас инструменталь ансамбля, Казан. Зур рахмет. Дуслар, бәйрәмебезне дәвам итәбез. Әгәр дә бүгенге көндә татар мәдәнияте дөньясында мирас ансамблен беләләр, таныйлар, бәялиләр икән, димәк инде бу егетләрнең, кызларның репетиция залларында көнне төнгә ялгап уздырган вакытлары бушка узмаган дигән сүз. Милли музыка сәнгатебез йолдызлары, республикабызның зур милли мәдәни оешмалары хезмәттәшлек итәргә чакыра икән. Бу инде егетләр, кызлар өчен зур бәя. Татарстан Республикасының дәүләт фольклор музыкасы ансамбле сәнгать җитәкчесе Айдар Файзрахманов бергә хезмәттәшлек итәргә тәкъдим ясагач, бу безнең өчен көтелмәгән зур бәя булды ди Рөстәм Рәхмәтуллин. Һәм бүген беренче тапкыр сезнең алдыгызда әлеге ике зур иҗади төркем бергә чыгыш ясаячак. Каршы алыгыз. Сезнең алдыгызда Мирас инструменталь ансамбле һәм Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Файзрахманов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының дәүләт фольклор музыкасы ансамбле.
Hayırlı kеш, kaderli dostlar. Bugün mene Abdullah Toka isminde Tatar Devlet Filarmoniyası'nın konsertler zalında Matur Beyram. Biz Miras Ansamblinin 10 yıllık yübileyin bilgilep bitiremiz. Onun ismi gideler Nitra, Miras. Mene şu balalar 3 yigit, 2 kız, şul kadar matur iş hizmet başkaralar bugün kildi. Miras, onlar bizim halkımızın ruhi mirasın barlap, onu sahneleştirip, onu sanatlaştırıp, yeniden Tatar halkının üzerine tapşırır bile. Şugullanırlar. Minalarga bir gine tilek aytasım kele. Mina onların isimleri, onların isimlerine turu kesiniye. Olga taba. Onlar indi bu hizmetini başladılar. Hem mina ne şuşula etip onlarga olga taba hizmet itirge hem layıklı revaçta şu işini başkarıga deyip bir gör kütürüp kul çabıp onlarını kıt tabalaygalar. Miras Ansamble, Jitaşısı Rüstem Rahmetullin. Татарстан Республикасының дәүләт фольклор музыкасы ансамблі. Татарстан Республикасының дәүләт фольклор музыкасы ансамблі. Сәнгать жетекшісі Россияның атқазанған Татарстанның халық артисті Айдар Файзрахманов.
Мирас инструменталь ансамблі һәм Салават күбірі бию ансамблі. Сәнғат жетекшілері Татарстанның ат қазанған сәнғат шіліктесі Надежда Будуленко. Дуслары, концертыбызның икенче өлешен дәвам итәбез. Әле 10 гына яшь булуына карамастан, ансамбль дөньяның бик күп илләрендә булырга, бик күп мәртәбәле фестивальләрдә чыгыш ясарга өлгерде. Төркиянең Истанбул шәһәрендә узган чарада Россияны тәкъдим иткән бердән-бер иҗат коллективы була Мирас ансамбле. Әле узган җайда гына алар Европа буйлап гастрольләрдә йөрделәр. Франция, Германия, Гваделупа, Голландия илләрендә төрле фестивальләр катнашып Татарстанны тәкъдим иттеләр. Һәм әлеге ансамбль белән берлектә халыклар дуслыгы йортының Козёрушки славян җыры халык ансамбле дә чыгыш ясады. Әлеге иҗат төркеме бүген дә безнең концертыбызны бизей. Хөрмәтле дуслар, алкышлап каршы алыгыз. Козёрушки славян халык ансамбле сәнгать җитәкчеләре Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Светлана Измайлова. Мы желаем ансамблю «Мирас» долгой творческой жизни, долгой и яркой. Спасибо. Дуслар, концертыбызны дәвам итеп, әлеге бәйрәм белән котларга килгән тагын бер мәртәбәле кунагыбызны сәхнәгә чакырыйк әле. Алкышлап каршы алыгыз. Мирас ансамбле белән бергә Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев. Taşı baktı yarısı kar suları Şuldur indi yazның şaşıp yar suları Aktı bizning kar üstünde kalgan izler Aktı yıllar ikev birge salgan
izler Sin ömür ağışlarım Sin minim sağışlarım Sin minim şadlık ile Yuğaltı tabışlarım Sin minim sağışlarım Yazlar kile, yazlar kite sular ağa Aylar ağa, yıllar ağa, sular ağa Aylarının da, yıllarının da, sularının da Ağışını da kala, izler kala, izler Sin ömür ağışlarım Sin minim sağışlarım Sin minim şadlık ile Yuğaltı tabışlarım Sin minim sağışlarım Mene indi tağı jirge qarlar yavan Bütün nerse balğan izlik arasında Ağa sular, aylar ağa, yıllar ağa Seni kürep aylar, yıllar karşında Seni ömür ağışlarım Seni minim sağışlarım Seni minim şadlık ile Yuğaltı tabışlarım Seni minim sağışlarım Seni minim sağışlarım Sen minim Sen minim sağışlarım Бик зур рахмет. Мирас ансамблі. Бик зур рахмет. Құрметлі Мирас ансамблінің жетекшісі Рүстем Ғұсманұлы һәм барлық музыкантларыбыздың шын көңілінен шышы матур. Халқымызға қызмет еткен шын мағынасында музыкантларны ансамбліні сіздің матур университет юбилейіңіз білән тәбірік етесі келе. Әр вақытта шулай халқымызға тоғыры болып, матур-матур күйләр ойнап, сіз профессионал, келешекте шушы бәягізні түшірмей, матур иттіріп, біргәлеп, ижади уңышлар тілеп, мұна халқыбыз білән, жыршылар білән, биючілер білән рахатланып, ижад иттірге Құдай насып етсін бик көп еллар. Сізге уңышлар тілеп, Рүстем білән енді біз бик көп шулай замир етіп кетті, шет еллерде бик көп ергеде туры келді, Россия шәһәрләре бойлап, ул енді кіші боларак та, аның юлдаш боларак та ул менә деген кіші. Семья нинді бик яхшы шулай бит, гаиләсе дә Аллаға шөкер. Бүтін яклап та уңышлар телим сезгә, егетләр, кызлар. Һәм киләсе җырыбыз инде монда инде Дом дружбы народов та эшлибез дип мирас бит инде шунда, шуңа күрә инде русчада бер җыр җырлап китим әле, яме мөмкин булса. Муслим Магомаев репертуарыннан «Чёртово колесо».
весны. Липы просят подождать до весны. Кверху дном все лодки молча лежат, как пилотки задремавших солдат. Но ты помнишь, как давно по весне мы на чертовом крутились колесе, колесе, колесе. А теперь оно во сне. Но я лечу с тобой снова, я лечу, и одно слово я кричу, кричу, люблю и лечу, я к звездам кричу, и вновь лечу. В зимнем парке так бело, словно парк мою любовь замело. Дискобол, грустя в снегу, так увяз. Танцплощадки под снежком снится вальс. И как будто позабыл я про все. Только черт заводит снова колесо, колесо, колесо. И летит твое лицо. Но я лечу с тобой снова, я лечу, и одно слово я кричу, кричу, люблю и лечу, я к звездам кричу, и вновь лечу. Кричу, люблю и лечу, я к звездам кричу, и вновь лечу. Татарстанның атқазанған артисті Рүстем Асаев. Рүстем Бик зур Асаев. рахмет. Бик зур рахмет сізге. Рахмет. Рахмет, Рүстем. Дуслар, игътибар еткенігіз бар ма? Ғадәттә нинди генә концерт тамаша булмасын, музыкантлар һәр вакыт артқы планда. Кайчакта 20 килолы баян тотып торган музыкантның гармончының исемен дә белмичә кайтып китә тамашачы. Ә инде үзеңнең юбилей концертыңда синең белән таныштырмасалар, ул бер дә дөрес булмас. Әйдәгез әле, мин сезне һәр музыкант белән якыннанрак таныштырыйм әле. Дуслар, шулай итеп, әлеге ансамбльне барлыкка китерүче, аңа жан өрүче, әлеге ансамбльнең җитәкчесе һәм шулай ук Казан дәүләт консерваториясе доценты һәм Казан дәүләт консерваториясе оркестры дирижеры Рүстем Рахматуллин.
Коллектив ішінде нинди генә мәсьәләләр килеп тумасын, Рөстәм аларны хәл итә белә һәм инде башкалардан, усаллардан саклы, яклы кирәк икән үзе дә усаллаша белә. Шелтәләп ала әйтәсем килә. Рөстәм Рәхмәтуллин. Флейтада Гөлнара Ярмиева. Флейта көйі кебек үзе дә йомшак, назлы, бөтен кешене жәлли, бөтен кешене ярата, аның өчен дөньяда бер генә начар кеше дә юк. Һәм бу безнең Гөлнара Ярмиева. Чәчәкләр Гөлнарага, афарин, алкышлар. Рәхмәт чәчәкләрегез өчен. Тагын чәчәкләр менә әле монда. Тезелешеп Гөлнарага чәчәкләр алып киттеләр. Юк, Рөстәмгә дә бар. Гөлнара Ярмиева, Рөстәм Рәхмәтуллин. Рәхмәт чәчәкләрегез өчен. Гитарада Руслан Сафин. Шәп музыкант, басистан уңдык диләр аның турында ансамбльдә. Чөнки ансамбльдә 8 ел дәвамында эшләгән, хәтерлисезме, шундый улпат гәүдәле Андрей Касьянов бар иде безнең. Андрей Петербургка китеп баргач, Рөстәм бик пошаманга калды. Инде ни эшләрбез инде дип, һәм инде безнең бәхетебезгә Руслан туры килде. Руслан Сафин. Скрипкада Лира Насибуллина. Шын мәгънәсендә профессиональ музыкант, үз эшенең остасы, ансамбльнең уңышында әлбәттә Лираның өлеше дә бәяләп бетергесез зур. Лира Насибуллина. Рәхмәт чәчәкләрегез өчен. Бәрмә уен коралларында Максим Куприянов. Ансамбльнең беренче көненнән үк диярлек ул коллективта пунктуальлек, пөхтәлек, тәртип әлеге сүзләр белән Максимны сурәтләп бирергә мөмкин. Максимны барабан җене кагылган дип әйтсәң, ой, мисалга мен, ой, рәхмәт. Рәхмәт яусын. Барабан җене кагылган дисәң, бер дә ялгыш булмас, туктаусыз ашамый, эчми, йокламый, тәүлек буена барабан кагып утырырга мөмкин. Мин белми сөйләмим. Дуслар, музыкантлар турында озак сөйләргә мөмкин, ләкин музыкантның нинди оста музыкант икәнен сөйләп түгел, бары тик аны тыңлап кына бәяләп утыра. Әйдәгез әле, тыңлыйк әле. Мирас инструменталь ансамбле. Мирас ансамблем. Сәхнәдә Эльмира Гыйльфанова, Әхмәт Ерекей сүзләренә Солтан Габаши кие. Кәк күк.
Kışkıra uğramanda yaz gelgeç Jir yeşergeç kırlarda gül üzgeç Şu deydi direklerde sanduğaş sayırım Şul şağında yüreklerde yana dert kayılır Niye ulaşular Kekuk tavışın İşitesin mi ormanda Gümüşün olanda Şu şaklı mağlana Kimini sağınalı haman Hasreti bir yaman Üzü gelene yana Ulu temamı sarlar Bişara Ulda şul meskenekey Sağnadır kışmayın İnge matur yakın Şans düş Duskayın Kekuk tavışına diyeyim Yaman sulama dostum Muğlan Kekuk tavışın Bigrek matırlarga Kekuklerini muğlatırlık Mehabbetim var sila Dağla irgen gülgünem Kekuk tavışın birgine Kekuklerini sayıratırlık Mehabbetim var Эльмира Гыльфанова. Бигзі рахмет
Концертыбызны Рафил Желалиев дәвам итә. Айтсам әгәр авылыма, шықсам әгәр болынларға, әрмисі әрімдәмін, үлік үрген орынларда, тынғы бермей әрімін әрінің, әлі исі әлі дәмі, менігін әріні дәмі, әрімисі әрім dämi Tanığa birimi yarimin erinin Elisi yari dämi Mini günarını dämi Erimisi erin dämi Narisi tulgan sağış digen yaralarga yanlarında bir evde yok yaralardan aralarga tanıga birimi yerimin erinin elisi elindemi mini günerini demi erimisi erindemi Yazmışlarının baraşısı Elleyindi erimdemi Elleyindi min üzümde Şu erimler halindemi Tanığa birimi erimin erinin Elisi erindemi Minigin erindemi Erimisi erindemi Tanığa birimi yerimin erinin Elisi erindemi Minigin erindemi Erimisi erindemi Elleyiniden in üzümden Şu erinler halini demi Yeşil alma niye üzdün yeşilin Gözlerini yeşirsen de süyesin bir yeşirin Kullarını da sarılma sargıydımasın yüzünü Taşla indi sakla indi sargayudan üzünü Sen üzüne solu alma tuğup düşersin Kuşlarıma dışarıma Kilip düşersin eli Sen üzüne solu alma Tuğup
düşersin eli Uçlarıma bıçağıma Bilip düşersin eli Kullarında olsunma bit ışılarını ollargan bit ışığını olsun dışı olsun almadan Kullarını da kızıl alman Bit ışıların kızargan Kızarganın uyalganın Yaratan beni kızlarını Sen özünde sulu alma Kullar düşersin eli Uçlarıma bıçağıma Bilip düşersin eli Sen özünde sulu alma Kullar düşersin eli Uçlarıma bıçağıma Bilip düşersin eli Gözlerini yaşırsak da süyesin bir yaşırın Kullarını da sarı olma sarılaytmasın yüzünü Taşla indi sakla indi sarına yurar yüzünü Sen özünde sulu alma kullar düşersin eli Uçlarıma bıçağıma Bilip düşersin eli Sen özünde sulu alma Kullar düşersin eli Uçlarıma bıçağıma Bilip düşersin eli Uçlarıma bıçağıma Bilip düşersin eli Bilip düşersin eli Miras ансамблі һәм Эльмира Гальфанова, Рафиль Желалиев. Бик зур рәхмәт. Зрахмат. Бәйрәм белән. Сәхнәбез түрендә Елена Макарова. Алкышлап каршылыгыз. Сирень, кетнечек шушама, санжыны жеш юраладып юрама. Шыплыға ыйғыран варатап, шаныш пачуна мая бадап. Шаныш пачуна мая бадап, анбысам черене сивечу. Чуны савыны манвада тулешу. Ир сирень сывылым башавана. Каш сирень эметпе саванас Туяма тембеге хыдарса Чунама кемене чулі хыдарса Саншын шеш манчерешім табат Иксілми шаныш павыл тулай Иксілми шаныш павыл тулай Анбусым черене сивечу Чуны салыны манвара тулешу Ир сирень сывылым башаванас Каш сирень эметпе саванас Туйдарма, вайын шык туяма Тенелі день манын шак юрама Анылансам, манчерем шун мене
Елена Макарова. Бәйрәм сәхнәсендә Мирас ансамблінің тағын бір якын досты Аршак Алтунян. Zora hayreni Uma turnes dumel kankush mayreri hayrenik Aho tume mastvaz babani Uma turnes dumel kankush mayreri hayrenik Aho tume Mastvac papani Otarucionim kam kicanka Haye botova prome manva Jeska darna muim kirka keskarnem kapalem Pachenu Ağaçumem kançire tur tur tundarna
чумем канчире тулето Бик зур рахмат, достар. Спасибо. Рахмат. Бик зур рахмат. Достар, татар холык жыры. Ой, әйтмим әле. Сами догадайтесь. Достар, бергәләп җырлыйбыз. Ай, бала, бала, вай, бала, бала, ағиделене қамаша, ай, бала, бала, вай, бала, шуты килә, саны дуғашылар тавышы. Таң аладын аны шуты килә, саны дуғашылар тавышы. Вай былы-былым, ақ иделде таң ата. Ай былы-былым, ақ иделде таң ата. Таңнар ата үзіле үзек жырлата да елата. Таңнар ата үзіле үзек жырлата да елата. Ай былы-былым, қуынып сайрый тауларда. Ай былы-былым, қуынып сайрый тауларға. Сені қақта сүрлерімні сөйлем сандуғашларға. Сені қақта сүрлерімні сөйлем сандуғашларға. Достар, әйдәгіз біргәләп. Ай, бала, бала. Стесняюсь, молодцы. Молодцы, громче. Тағым бір тапқан. Bu yakta vay can baktan can ağidele Namı şutu kile sana doğaşlar tavaşır. Kanalından şutu kile sana doğaşlar tavaşır. Kanalından şutu kile sana doğaşlar tavaşır. Kanalından şutu kile sana doğaşlar tavaşır. Әрмән егіті Аршак Алтунян. Бик зур рахмат, достар. Һәм дудукта Вартан. Эй, яраттығыз Аршакны. Аршак Алтунян.
Һәм Мирас ансамбле, әлбәттә. Мирас ансамбле үз юнәлешендә уникаль ансамбль. Халык көйләрен бөтен нечкәлекләре белән түкми, чәчми, халыкка җиткереп, онытылып барган көйләргә җан руши ансамбль ул. Исеме җисеменә туры килә, дисәк бер дә ялгыш булмас. Әйтергә кирәк, сүз татар милли мирасы, татар милли көйләре турында гына бармый. Үзегез күреп торасыз, бик күп милләтләр үзләренең милли мирасын, милли көйләрен әлеге Мирас ансамбле белән уртаклаша. Ләкин шул ук вакытта дөнья классикасы да ансамбльнең репертуарын бизи. Тыңлап карыйк әле. She was more like a beauty queen, ran over the sea. I said to my but I mean I am the one. You dance and throw and run. She said I am the one. You dance and throw and run. People always told me, be careful what you do, and go around when you go strong. Mama always told me, be careful what you love, be careful what you do, 'cause I'll only come with you. Hey, Billie Jean is not my love. She's just a girl. She said I am the one, but it is not my song. She said I am the one, but it is not my song. Hey! I took my baby and I sat in the back, but it's like I really guess we bought and was sad. That unbelievable miracle, and a miracle has something tonight. If you think about my baby, and I'm mad if you're black or white. We bring my message and they said it aside. I had to tell them I am tagging tonight. And don't buy quality and shoot at the rock on your right. But if you think about my baby, and I'm mad if you're black or white. But if you think about my brother, and I'm mad if you're black or white. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. What about sunrise? What
Seja minha frente e quero passar. Pois o samba está animado, o que eu quero é sambar. Mais que nada, tem misto de maracatu. O samba sobre do peito, samba sobre tudo. Mais que nada, o samba que ela está a jogar. Você vai agora, o que eu quero é penar. Hey, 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 oh, oh, oh,
gören Mağdur bärden bena Мирас инструментальный ансамбль. Рустам Рахматуллин, Руслан Сафин, Максим Куприянов, Лира Насибуллина, Гульнара Ярмиева. Достар, концертыбызны давам итәбез һәм сәхнәбез түренә шулай ук Мирас ансамбле белән бик күп еллар, инде шушы 10 ел эчендә бик күп тапкырлар дисәм дөресрәк булыр, хезмәттәшлек итүче Татарстанның халык артисты Фердинанд Салахов каршы алыгыз, дуслар. Düşman tüzlere çıksın üzerine çıkamasını düşman tüzlere çıksın üzerine biz alaydu gillidikle biz bulaydu gelidik biz alaydu gillidikle biz bulaydu gelidik sayramagan sanduğacını sayrata durur idik sayramagan sanduğacını sayrata durur idik. Var idi zamanlar. Atların allap barısınla, dostların qarap qalsın. Atların allap barısınla, dostların qarap qalsın. Dostların qarap qalğanda düşman yüreği yansın. Dostların qarap qalğanda düşman yüreği yansın. Atların neşige pıysin, dostlar kilgen deysinler. Atların neşige pıysin, dostlar kilgen deysinler. Birgeleşik, birge yaşık, der tuğanlar deysinler. Birgeleşik, birge yaşık, der tuğanlar deysinler. Bilip kal kadirlerin Yaşlı ömürler iki kilimi Eliz kadirlerin Bu minutlar iki kilimi Beliz kadirlerin
Sizlerine halkımızın ahuna ol kiyiniştiniz. Miras ansamblı elbette indi min için kömülen tebrikliyim. Şehri Kazan gazetesi bilen birge bulğuz. Min üç yüzümden şu matbuat bitleri aşağıda alarga aytırmen, jitkirirmen. Şehri Kazan bilen birge bulğuz. Hazır sizge taqda bir jırımızını jitkiremiz. Yaşaysı da ali yaşaysı. Rinat Müslim sizlerine tarif. Silerge kişiler basmagan yerlerge aşkına elime şişmesin yaralap gitmeli yazmışlar timirler hügerlik şim var yaşaysı da ali yaşaysı timirler hügerlik şim var yaşaysı Yerdemler girekse gider mi? Anlaşıp dinlerler birer mi? Surasa olsun kişisi yıldızlar balkılar yılında Yaşak di Xuday kulanda yaşaysı da ale yaşaysı Yaşak di Xuday kulanda yaşaysı da ale yaşaysı Üzülüp üzekke dünyanın acısı düşüsü kaygıdan yaşlarım tügelimi ömrüm kadret kümmemi yaşaysı da ale yaşaysı ömrüm kadret kümmemi yaşaysı yaşaysı Dünyalar rüzgarı duralar İştiyse işlerim eli var Utanım ömrünün kuvvesi Tam atıp şatlanıp gün uzak Dostlarım kalsırap uzuza Yaşaysı deli yaşaysı Dostlarım kalsırap uzuza Yaşaysı deli yaşaysı Yaşaysı deli yaşaysı Yaşak di Xuday kulanda Yaşaysı deli yaşaysı Ömrünün kadret kümmeli Yaşaysı deli yaşaysı Yaşaysı deli yaşaysı Татарстанның халық артисті Фердинанд Салахов. Фердинанд Салахов. Рахмет, Фердинанд әфәндем.
Достар, милли мирасыбыз сагында туручыларның берсе булган мирас ансамбле әле иҗат юлының башында гына. Егетләребез, кызларыбызның хыяллары, планнары зурдан тормышка ашсыннар идалар. Чөнки мондый иҗат коллективлары булганда милли моң саклана, ә инде моң яши икән, димәк, телебез яши дигән сүз. Бик тиздән 21 февраль көне без бөтен ил белән туган тел көнен билгеләп үтәчәкбез. Һәр халык өчен газиз булган туган тел ата-бабаларыбыздан бүгенгә кадәр безгә килеп ирешкән икән, без аны сакларга тиешбез. Һәм без инде туган телебезне саклар өчен кулдан килгәнчә барысын да эшләрбез дип уйлыйбыз. Lezo i mai lezo che zanovem partanom te cusotar nerigar cum che se piesce morano te cusotar nerigar cum che se pekche morano și tu Trovate sine vola Inele kırmaktada Yarlı bağlı dibuze Ekkemen kemneftada Yarlı bağlı dibuze Hürmetli dostlar, sizin alkışlarınız астында тагын bir kat бүгінгі кешебізнің төп қаһарманнарын сәхнеге шақырайық әле. Ансамбльнің жетекшісі виртуоз музыкант Рүстем Рахматуллин. Флейтада Гүлнара Ярмиева. Бас-гитара Руслан Сафин. Лира Насибуллина, скрипка. Бәрмә ойын құралары Максим Куприянов. Мирас инструменталь ансамбль.
Дуслар, бүгінгі күнде біздің білен болғанығыз үшін ихлас көңілден зор рахмет. Келесі шырашуларға қадар сау болашабыз. Мирас ансамбліне зор оңышлар тілейбіз.